тапшыруның беренче котлау сәламен без güzel юбиляршы Кирюшкина авылында туып үскән, бүгенге көндә Ульяновск шәһәрендә гомер кичерүче Алтынбаева Галия Абдулхаковнага юллыйбыз. Аны матур 30 яшьлек юбилейлы туган көне белән Сызрань шәһәреннән двоюродный апасы Эльвира һәм Урта Терешко авылыннан туганнары Хамзиннар гаиләсе котлыйлар. 30 ел элек Алтынбаевлар гаиләсе, якыннарыбыз Хания Якубовна һәм Абдулхак Хамзаевич гаиләсендә кояш сыман ягымлы, җылы күңелле, назлы бала, сеңелебез Галия туды. Балачактан ук без аның белән бергә, бер ширемдә үстек дисәк дөрес булыр. Бар хатирәләр уртак безнең белән аның. Су буенда кыенып, урам йөрергә чыгып, төрле уеннардан уйнап, бер-беребездә кунып үтте безнең балачак. Сагынып искә алырлык истәлекле вакыйгалар күп безнең. Әзрак кына улыгайдык, олы тормыш юлына бастык. Тик безнең туганлык җепләре өзелмәде. Апа-сиңел булып, бер-беребезгә кирәк чакта үгетен дә, киңәшен дә биреп яшибез без. Якыныбыз, рөхсәт ит сине матур юбилеең белән котларга. Шын күңелдән сиңа исәнлек, саулык, бары ак бәхетләр теләргә. 30 яшь ул, хатын-кыз өчен бик матур чор. Алда бик күпне эшлисе, бик күпкә омтыласы бар. Хыялларың чынга ашсын, бар максатларыңа иреш. Каян икән табык бүген котлар өчен теләкләр. Эзләргә кыен булыр ул, хәтта сиңа бүләкләр. Матур да син, гадел дә син, күңелең йомшак майдай, йөзләреңнән нур бөркелә, нәк күктән туган айдай. 30 яшьлек юбилейда сиңа уңышлар телик. Бәйрәмеңә җыелышып, бар туганнарың килик. Күпме җирдә теләкләр бар, барысы синең өчен. Бу дөньяда эз калдырып, яшәрлек булсын кешең. Кадерле Галия, Эльвира һәм аның гаиләсе Хамзиннар юллаган теләкләргә без дә ихластан кушылабыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз. Kızıl örük tügeligeninden, kara şeşin üreligeniden, senin nurlu bitlerinden, günün yüzü görünigeninden. Kızıl örük, suyup kaldım ben seni kürek. Kızıl örük, al simine koşup gübep. Kızıl örek, suyup kaldım ben seni kürek. Kızıl örek, al simine koşup gübep. Kızıl örek, kızarğanıday, köngeleğe king, yezene balıday. Kızıl örek, yeri gelip, ak bu zatın ışırğan.